Исәнмесез, кадерле якташларым? Казаннарга кайткан сайын сатып алам күп каләм. Бирский татарларыннан Ак Калфакка, Татарстанга күп сәлам. Менә мин сезгә үзебезнең мин үзем Балык Бистәсе районыннан, Күгәрчен авылыннан. Менә сезгә әбиемнең үзе җитен үстереп, аннан җепләр ясап, үзе баскан биджалыкларын сезгә тәкъдим итәм. Бу биджалыкларга инде 160 ел. Бу сиккәннәребез тоже бик күптәнге, булар барсы да Бирский татарларыннан җыелган, чигелгән әйберләр.